Һаумыгыз, эфирда яңалыктардың башкорт телендәге сыгарылышы. Студияла Данил Алибаев. Халык кәсептәре байманлык сыры тигән ата-бабаларыбыз. Бүгенге заман халкыбызда күптән кулланылган, әмма онытыла башлаган шөгыльләр дә ягынан тергеүде талап итә. Бындай эш гаиләлә генә түгел, мәктәпләрдә, өстәмә белем бирү учрежденияларында, хатта балалар баксаһында ла алып барыла. Безнең иҗади төркем шундай тәрбияви сараларның берсендә булып кайтты. Тулырак киләһе сюжетта. Үсеп килүсе буынды халык традицияларында, йолаларында тәрбияләү, сулпылар балалар баксаһының төп бурычларының береге. Һәр бала бәләкәй сактан кул эшләрен һәм хезмәттең кадерен белеп үсәргә тиеш, дип исәпләй тәрбияселәр. Ошо максатта ул кескәйләр һәм ата-әсәләр өчен төрле саралар оештырып тора. Сираттагы байрам данлыклы башкорт шәленә арналды. Башкорт хатын-кызлары кәзә дебетеннән элек-электән төрле шәл бәйләгән. Балаларга был эштең нескәлекләрен сарага сакырылган агыйнәдер аңлатып үтте. Дебетте тетү мәлен бәләкәй кызлар үзләре дә башкарып караны. Әйткәндәй, халкыбызда бындай хезмәткә балалар тап ошондай яшьләрдә өйрәнә башлаган. Әйтергә кирәк, һәрбер безнең балалар баксагында булһынмы, мәктәптә булһынмы, үз теленә карап, үз халкының гореф-гадәтләрен өйрәнеп, белеп, үткән тәрбиягә алынган балалар булырга тиеш дип шундай максат куябыз. Әйтергә кирәк, шундай төрле алымдар кулланып, ата-әсәләрне, балаларны, олатай-өләсәйләрне ялеп итеп, шул бергә халыкыбызның гореф-гадәтен өйрәнү ул бик мөһим. Мин уйлыйм, шундай безнең очрашулар, һөйләшүләр булырга тиеш дип. Атанан күргән ук янган, әсәнән күргән тун бескән ти халык мәкале. Балалар баксаһы ла бүген ошондай ук тәрбия эшен алып бара. Бындагы шәл бәйләнеп дип аталган сираттагы байрамда яшь буын күңелендә хезмәткә карата хөрмәт тәрбияләргә, ата-бабаларыбызның онытыла барган шөгыльләрен тергедергә булышлык итәсәк. Иң беренче ул йөндө түгел, дебетте иң тәүдә сүп сардан тазартып, матур гына иттереп, юка гына ебәк кеүек итеп кенә тетәләр. Данил Алибаев, Радмир Исәнгулов, Любовь Карпова, яңалыктар хезмәте. Халык хәтерендә калган кеше мәңге яшәй ти халык. Кеше язмышын үзгәртү мөмкин түгел, ләкин изге, яхшы, якты күңелле кеше, үз иленең патриоты, оста укытучысы Зифа Гали кызы Сөләйманова кеше хәтерендә мәңге яшәргә абруйлы. Ошо көндәрдә гимназияла уның хәтер кисәһе үтте. Айгөл Хәмитова дәвам итә. Зифа Гали кызына 8 март көне 70 яшь тулган булырны, әмма түгел ярты ел элек ул якындарын авыр кайгыларга алып был дөньялардан китеп барды. Был хәбәр билдәле шәхестең тугандары өчен генә түгел, уны белгән, уның кулында белем алган меңәрләгән кешеләр өчен көтелмәгән авыр яңалык булды. Зифа Сөләйманова бөтә гомерен мәгариф тармагына багышлай. Язмыш кушуы буенча ул кайда гына эшләмәһен, инде генә вазифалар башкармаһын, уның тап ысын укытучысы, етәкчесе булып өлгерү осыры Сибай калаһындагы эшмәкәрлегенә бәйле. Зифа Гали кызы элекке 2нче мәктәп, хәзерге гимназияның алыштыргыһы етәкчесе була. Ул директор булган вакытта уку йортының даны бөтен республика тарала. Хәтер кисәгенә килүчеләр Зифа Сөләйманованы үз эшенә мөкиббән киткән олы йөрәкле, ихлас кеше булуын билдәләне. Гомумән, Зифа Гали кызы Сөләйманова хакында Россия Федерациясының атказанган укытучысы, Башкортстандың атказанган укытучысы тураһында без тик яхшы хәтирәләр генә хаклайбыз. Уны авылда олыһы ла, кесеһе лә белә. Авылда гына түгел, районда ла тик яхшы һүзләр менән генә телгә алалар. Зифа Гали кызы үзенең яхшы күңеле, ихласлыгы, өлгөрлеге, эшһөярлеге, кешелеклелеге, кеселеклелеге менән шулай һәр берсенең күңелен яулаган. Уның менән бергә уйнап үскән баласак дусларынан алып, уның укытучыларына хәтлем тик яхшы һүзләр генә һөйләйдәр. Бына әле бүген ошо кисәгә килгән, уның бергә уйнап үскән әхирәте Айткулова, Моратова, Зәлифә Әхмәт кызы һәм уны 4нче һәм 5нче классларда рус теленнән укыткан халык мәгарифе ветераны, авылдың агыйнәйләренең береһе
Байморатова Рима Халит кызы. Уны тик яхшы һүзләр менән генә телгә ала. Кисәлә катнашучылар Зифа Гали кызы менән булган истәлектәрен бүлеште. Һәр кем атказанган укытучыны башкалардан талапсанлык, яваплылык, тыңгыһыҙлык кеүек сифаттар айырыуын билдәләне. Хатта хаклы ялда булганда ла Зифа Гали кызы ямагат эшләренең уртаһында кайнап яшәй. Үзенең дәртен тулыһынса башкаларга өләшә. Кала башкортлары курултайы булһынмы, башкорт катын-кызлар берлегеме, һәр ердә абруйлы шәхестең һүзенә, фекеренә колак һалалар. Зифа Сөләйманова тураһындагы сагу истәлектәр уның юлын дәвам итүче баллары, уның мисалында тәрбияләнгән укучылары һәм үзе башкаруындагы йырдары калды. Айгөл Хәмитова, Алик Кадыров, Любовь Карпова, яңалыктар хезмәте. Туган тел һәр халыктың буындан буынга иң кадерле аманат итеп тапшырыла килгән асыл хазинаһы ул. Мәңге тере тарихы ла. Ердә халык яшәй икән, тел иле яшәй. Тел үтергән ил үтерер ти халык мәкале. Халыктың рухи дөньяһы, уй хыялдары, тормыш акылы һәм тарихи тәҗрибәһе буларның һәммәһендә туган тел хаклай. Фәкәт ул гына һәр кемгә аңлаешлы итеп әйтеп бирә ала. Без туган телдә һөйләшеп, туганлык тойгыын якынайтабыз. Туган телдә йырлап, шатлыктарыбызды ишәйтәбез, кайгыларыбызды таратабыз, күңелдәребезне сафландырабыз. Каланың беренче мәктәбендә үткән сарала әсә теленә игътибарда юнәлтү максатында оештырылды. Каланың беренче һанлы мәктәбендә башкорт теленә зур игътибар бүленә. Был юнәлештә еш кына төрле сараларда үткәрелеп тора. Үз теленең кирәклеген белгән ата-әсәләр балаларын тик башкорт балалар баксаһына, хугынан иһә мәктәпләренә бирә. Әйткәндәй, беренче һанлы мәктәп Тирмәкәй балалар баксаһы белән тыгыз хезмәтләшеп китә. Балалар баксаһын тамамлаган сабыйларны бында зур ихласлык белән көтеп торалар. Ә инде укысы булгас телде, билдәле шәхесләрне белү һәм ихтирам итү өстендә ныклы эш башлана. Был байрамда иһә укучылар Мустай Кәримдең кендек әсәреннән өзек тә куйды. Соңгы тапкыр һораулыга батлы. Кемдең ымаһы иң биге? Кайһы яктан карайһың? Шаһидуллага, һеҙҙең ыма бейегерәк, икенсе яктан караһаң, мөрйәһе югары. Шулай булгас, һеҙҙең ыма иң биге. Ана шулай, күрә белгән күҙгә күренә. Бейекте тәпәштән айыра белергә кәрәк. Киттек булай, һугыш уйнарға. Балалар саф башкортса бер-бере белән иркен аралаша. Башкорт теленә генә хас һөйләү, шаярту рәвешен халыкка yetkерә алган балалар үз телен яхшы белүләре белән ихлас хурлана ала. Буны дәлилләп төрле сыйныф укучылары белән берләшкән КВН командаһы сыгыш яһаны. Улар башкорт телендәге шаяртуларны зур ихласлык һәм осталык белән башкарып, килгән кунакларның кәефен күтәрде. Фәнзилә, мин яратам мине. Исбатлаһың? Нисек? Так. Мунсаға һыу ташы, балға бесән һал, утын яр һәм атайма бесән эшләш. Ярай һуң. Беренче мәктәп барыны ла киң ишектәрен ачты. Сара каланың башка мәктәпләре һәм балалар баксаһы белән берлектә үткәрелде. Тамаша залына иһә ата-әсәләр, мәгариф бүлегенән һәм корылтай азаларыннан сакырылган кунаклар утырды. Кайбер кешеләр башкортча һөйләшмәһәм дә куркыныч түгел, башкорт булып калам ди. Башкортча һөйләшмәһәк, без милләт буларак бөтәсәк без. ЮНЕСКО тарафынан башкорт халкы югалып барган башкорт теле югалып барган телдәр исемлегенә индерелгән бит инде. Безгә бик хак булыр кирәк. Менә ошондай саралар безгә ышаныч тудыра, безнең халкыбызның киләчәге бар ди. Әлбиттә, телдең киләсәге яшь буында тора. Тик уларга өлгөне беренче сиратта гаилә бирә, унан балалар баксаһы һәм мәктәптәр артабанда үтерүдә һәм ихтирам итүдә зур роль уйнай. Беренче мәктәп укытучылары әзерләгән был фәһемле сара балаларның күңеленә сәселгән бер орлык булды. Без риза, бүгенгебез өметле, киләсәгебез рәхмәтле булһын.
Данил Алибаев, Альмира Эшкуатова, Алик Кадыров, Гөлгенә Рыскелдина, яңалыктар хезмәте. Ошону менән яңалыктар хезмәтенең бүгенге сыгырылышы тамам. Хәйрле сәгатьләр теләп, миһермә хушлашам. Һау булыгыз.